Башкалабыз Казанда балалар өчен Апуш театр студиялары уңышлыгына эшләп килә. Биредә балалар татар телендә спектакльләр куеп, үзләрен шәхси, иҗади яктан үстерә ала. Яңа ел алдыннан Апуш студиясе нәни балаларга бүләк яңа премьера әзерләде. Сәйдәш мәдәният үзәгендә шөгыльләнүче төркем «Бозны эреткән йөрәк» дип исемләнгән музыкаль спектакль тәкъдим итте. Әкият илендә хәбәрчебез дә булып кайтты. Койнар йөрәкле кешеләрне Карели патша бикәсе бернишләтә алмый. Татар телен саклау һәм үстерү балаларны тәрбияләүдән башлана. Апуш театр студиясенең нәни актерлары профессиональ дәрәҗәдә уйныйлар. Үзеңне әкияттәге кебек хис итәсең. Студия эшчәнлеге Казан мэры Илсур Метшин ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Беренче чиратта безнең телебезне саклау өчен. Хәтта татар теле белән кызыксынмаган балалар бүгенге көндә телгә ничектер телне өйрәнүгә шундый активлык күрсәтәләр. Бер-берсе белән татар телендә аралаша башладылар. Театрны сөючеләр, ничек иркенәергә, ничек сулыш алырга, чөнки булар барысы да тормышта бик кирәк. Сәхнә бизәлеше үзгәреп тора, костюмнардан күзләр камаша. Югары дәрәҗәдә сыйфатлы сәхнә әсәре килеп чыксын өчен бихисап кеше көч куйган. Бозны эреткән йөрәк спектакленә музыканы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Зөлфия Раупова, җырларның сүзләрен шагыйрә Гөлүсә Батталова иҗат иткән. Соф татарча сөйләм, яшь актерларның хисләре һәм сәхнәдә үзләрен иркен тотуы сокландыра. Студияда укучылар белән тәҗрибәле остазлар шөгыльләнүе әллә кайдан сизелеп тора. Резида Салахова, Лилия Зайнуллина, Артур Шайдуллин, Олия Фәйзрахманова бу профессионаллар кечкенә талантлардан зур артист тәрбияли. Мин яңа Апуш төркеменнән һәм спектакльләрдә әле уйнаганым юк. Яңа ел бәйрәменнән соң без спектакльгә әзерләнүне башлыйбыз. Казанда тагын Ленин исемендәге мәдәният йортында һәм Чулпан мәдәни үзәгендә Апуш театр студияләре эшләп килә. Биредә укыган балаларның һәрберсе спектакльләрдә катнаша. Алар сәхнәдә яши, театр белән яна. Мин бераз дулкынланам, ләкин ул шундый ниндидер җылы хис кичерешләр миңа бик ошый сәхнәдә булу һәм ул минем өчен бик якын. 2024 елның гыйнвар һәм февраль айларында Апуш татар балалар театр студиясенең башка төркемнәреннән дә өр-яңа спектакльләр көтелә. Премьераларны күрергә сез дә килми калмагыз. Миләүшә Гыйльфанова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.